Дәресебезнең практик эшенә рәхим итегез. Беренче бирем. Тест биремнәрен чишегез. Дөрес җавап. Беренче сорау. Болын кардамины бриофилиум яфрактан үрчи. Икенче сорау. Тамырда формалашкан берләрдән үсеп киткән бәбәкләр тамыр үргеннәре дип атала. Өченче сорау. Бәрәңгене кеше бары тик вегетатив юл белән генә бүлбәләр ярдәмендә үрчетә. Икенче бирем. Вегетатив үрчү ысуллары дип аталган таблицаның буш шакмакларын тутырыгыз. Җавабыгызны тикшерегез. Өченче сорау. Бирелгән җөмләләрнең дөрес булу-булмавын ачыклагыз. Җавапларыгызны тикшерегез. Хаталарны табыгыз, анализлагыз. Дүртенче бирем. Түбәндә бирелгән сүзләрне кулланып, текстта төшеп калган сүзләрне языгыз. Дөрес җавап. Вегетатив үрчү. Вегетатив үрчү ул үсемлекләрнең вегетатив органнардан үрчүе. Табигый вегетатив үрчү шуышма бәбәкләр, тамырча, бүлбе, суганча, яфраклар, тамыр үргеннәре ярдәмендә тормышка ашырыла. Хуҗалыкта вегетатив үрчү ысуллары чыбыкчадан, үрентеләрдән, ялгап һәм тукыма культурасыннан. Бишенче бирем. Мәсьәләне чишегез. Ике укучы бүлбәләр ярдәмендә үрчетеп, бәрәңге үстерергә булган. Икесе дә бер үк күләмдә су сипкән, җирне йомшарткан, шүп үләннәрен утаган һәм сабак төбен игән. Ләкин беренче укучы бәрәңге бәбәгенең күпчелек яфракларын өзеп ташлаган. Ә икенче укучы бары тик ян сабакларны һәм чәчәкләрне генә өзгән. А. Кайсы укучы күбрәк уңыш алган дип уйлыйсыз? Б. А өлешендә биргән җавабыгызны дәлилләгез. В. Озак сакланган вакытта бәрәңге бүлбесе күзчекләреннән бәбәкләр түгел, ә кичкенә яшь бүлбешекләр барлыкка килә. Бу күренешне аңлатыгыз. Дөрес җаваплар. А. Икенче укучы күбрәк уңыш алачак. Б. Чөнки ян бәбәкләр һәм чәчәкләрне өзгән очракта бүлбеләр күбрәк туклыклы мәддәләр ала башлый. Ә бары тик яфракларны өзү мондый нәтиҗә бирми. В. Мондый бүлбешекләр төп бүлбәдә тупланган мәддәләрне кулланып үсеш ала. Бу күренешнең төп сәбәбе булып, бүлбәне саклау шартлары тора. Салкын һәм коры шартлар бәбәк үсеше өчен уңайлы булмый. Шуңа да кичкенә бала бүлбешекләр үсеп китә. 6нчы биремне мөстәкыйль эш буларак тәкъдим итәм. Сирәк очрый торган, бердән-бер төп булып орлык бирмәүче,
Юкка чыгу куркынышы янаган үсемлекләрне саклап калу, үрчетү өчен бакчачыларга, галимнәргә киңәшләр тәкъдим итегез. Әлеге киңәшләрне үсемлекләр дөньясын саклауга юнәлгән кагыйдәләр белән тулыландырыгыз. Шуның белән шактый катлаулы һәм кызыклы дәресебез тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.